Ну, давай пока снизу снимем, чтобы было в порядке, а потом наверх. Ты? Нет? Так, сейчас потому что Берлин Балалар так, kızlar. Давайте тоже посадим. Ну, тогда надо по объемнее бассейна. Hazır İsa basın. Ну, давай тогда İsa basın.
жырларын жырлыйк, бүгін генә түгел, алдағы көннәрдә дә. Шуңа күрә аңламаучанлыклар булмасын өчен шуны әйтәм. Чөнки әнине яраткан кешеләр шуннан да аны бүген шулай искә аласы килде. Икенче шәһәрләрдә дә. Һәм без шуңа поддержкага килдек. Әнинең җырларын җырлагыз зинһар өчен. Әнине шулай яшәтерсез. Алия, сиңа әнинең җырларын дәвам итәргә. Аны бөтен халык сыйсыннан сиңа. Әле җырлыйдыр бик матур икән. Алия, үзең чыгады сәхнәгә, бик матур җырлыйсың. Давай пока. Аны бөтен Дәвис хәзер бу якта Х була, бу якта Ф була. Наоборот. Потому что лицом туда. Это сейчас делимся на две части.